Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Амири, безнең бүгенге чыгарылышта. Ничек яшисең, авыл? Мамадыш районында халык җыеннары башланды. Без тарихта эзлебез. Казан мэриясе яңа фестиваль башлануы турында игълан итте. Бетми торган үзенчәлек. Казанда Яков Емельянов исемендәге көрәшү мәдәнияте үзәгендә әдәби чара узды. Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. Республика халкы зур югалту кичерә. Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыков 53 яшендә вафат булды. Табибларның данлыклы династиясе вакиле, ул ведомство белән авыр пандемия вакытында җитәкчелек итте. Алтын куллы, михрбанлы, ярдәмчел табиб, югары дәрәҗәдә оста идарәче. Марат Садыков турында аның белән эшләгән, анда дәваланган кешеләр шулай ди. Марат Садыков 1970 елның 27 гыйнварында табиблар гаиләсендә туган. Әле узган җомгада гына аны гомер бәйрәме белән котлап хезмәттәшләре, якыннары озын гомер теләде. Ул гадәттәгечә һәркемне шат күңел белән елмаеп каршы алган иде. Аның хезмәт юлы тулысынча медицина өлкәсенә багышланган. Башта Казан дәүләт медицина институтында укып, педиатрия белгечлеген ала. Аннан 18-нче шәһәр клиник хастаханәсе баш табибы урынбасары булып эшли. Бер үк вакытта фәнни эш белән шөгыльләнә. Сәламәтлек саклауны оештыру үзенчәлекләрен ачыклаган диссертация яклый һәм аңа медицина фәннәре кандидаты дәрәҗәсе бирелә. Гыйльми эзләнүләрен эштә исбатлый. 2000 елда Казан онкология диспансерының баш табибы итеп билгеләнә. Ул эшләгән чорда яманшыш авыруларын дәвалау диспансеры амбулатор һәм стационар ярдәм күрсәтү буенча иң югары технологияле үзәккә әверелде. 7-нче шәһәр хастаханәсен җитәкли башлагач та шундый ук үзгәрешләр башланды. Казан шәһәрендә заманча җиһазлар, югары квалификацияле белгечләр һәм алдынгы технологияләр белән җиһазландырылган иң абруйлы хастаханәләрнең берсенә әверелде. Ашыгыч медицина үзәге Бөтендөнья җәйге универсиадасы госпитальләре исәбенә керде. 2018 елның февраленнән Марат Садыков сәламәтлек саклау министры вазифасына кереште. Уңай нәтиҗәләр озак көттермәде. Медицина ярдәменең сыйфаты артты, тагын да камилләште. Татарстанда милли проектлар гамәлгә ашырылды. Аның нәтиҗәсендә йөрәк кан тамырлары авыруларыннан үлүчеләр саны кимеде, демографик күрсәткечләр яхшырды. Моннан тыш ФАПлар һәм табиб амбулаторияләре ачылды. Булар барысы да пациентларны кабул итүне җайларга, табибларның эшен җиңеләйтергә ярдәм итте. Ул министр булган чакта балалар онкологиясе үзәге, 7-нче шәһәр хастаханәсе базасында тернәкләндерү үзәге, Түбән Камада ашыгыч медицина ярдәме үзәге барлыкка килде. Иң авыр пандемия чорында Марат Садыков җитәкләгән вакытка туры килде. Ковидның тиз таралуына чик куюда да аның өлеше зур. Ел ахырында гына Киек авылында 100 кешегә исәпләнгән табиб амбулаториясе ачылды. Халык көтеп алган объектның төзелүе белән министр аеруча горурланган иде. Марат Наил улы Садыков Татарстанның сәламәтлек саклау өлкәсен үстерү өчен бик күп эш башкарды. Татарстан медицина хезмәтенең ил күләмендә иң яхшыларының берсе булуын теләде һәм моңа тырыш хезмәте белән иреште дә. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе исеменнән мәрхүмнең якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Шушы минутларда Казанның Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты бинасында Марат Наил улын соңгы юлга озату мәрәсиме бара. Рәсми җиназа сәгать 10-да башлана. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы җитәкчесе Марат Садыковның тормыш иптәше Динара Илгизәр кызының кайгысын уртаклашты. Бу сезнең өчен зур югалту, бөтен республикабыз өчен зур югалту. Тәҗрибәле, абруйлы җитәкче һәм җаваплы, әмма игелекле һөнәргә чын күңелдән бирелгән талантлы табиб вафат булды. Һөнәри осталык һәм эш белән мавыгу үрнәге ул һәр вакыт эшенә максималь көч һәм энергия бирде. Хезмәттәшләре һәм пациентлары аны лаеклы хөрмәт итә иде диелә республика президентының кайгы уртаклашу телеграммасында. Шулай ук Татарстан президенты администрациясе җитәкчесе Әсгать Сафаров Марат Садыковның якыннарының кайгысын уртаклашты. Медицинаның танылган профессионалы, сәламәтлек саклауда тәҗрибәле оештыручы арабыздан китте. Ул үзен туган республикасына һәм һәр кеше тормышы өчен мөһим тармакка хезмәт итүгә багышлады диелә телеграммада. Башка хәбәрләргә күчәбез.
Гыйнвар айы да тамамланды. Бу атнада кышның соңгы февраль айына да аяк басабыз. Республикада бу атна карылы булачак дип кисәтә синоптиклар. Бүген 30 гыйнвар аязучан болытлы һава торышы, көндез һава температурасы 4-9 градус салкын. Юлларда бозлавык саклана. Иртәгә сишәмбе көнне исә карлы яңгыр вәгъдә итәләр. Шул ук вакытта урамда җылыта. Сишәмбе һәм чәршәмбе -2-3 градус, ә менә алга таба бераз салкынрак булачак. Шулай да -10 градустан да ким булмаячак. Синоптиклар фаразы буенча кар явуы якшәмбегә генә тәмамлана. Бүген җәмәгать кабул итү бүлмәсендә гражданнарны социаль ярдәм мәсьәләләре буенча кабул итү атналыгы башлана. 3 февральгә кадәр депутатлар, җәмәгать эшлекләре һәм төрле ведомство вәкилләре халыкның сорауларына җавап бирәчәк. Беренче очрашу мобилизацияләнүчеләрнең гаиләләре өчен була. 1 февральдә балалы гаиләләргә ярдәм турында сөйләшәчәкләр, 2 февральдә исә өлкән яшьтәге кешеләр өчен социаль сәясәт турында фикер алышачаклар. 3 февральдәге очрашу халыкның хокукларына һәм гарантияларына багышлана. Барлык очрашулар Карл Маркс урамында узачак. Кызыксындырган сораулар булса, экранда күрсәтелгән телефон буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шулай ук бу атнаның социаль ярдәм чараларына кагылышлы тагын бер мөһим вакыйгасы турында фикер алышырга мөмкин булачак. 1 февральдән Татарстанда социаль түләүләрне индексацияләү башлана. 40-тан артык төрле ярдәм чараларын 11,9%-ка индексацияләр. Бала тугачта бер тапкыр бирелә торган түләүләр, бала карау буенча айлык пособие, ана капиталы, иминият түләүләре, ветераннарга социаль түләүләр һәм башка төрле ярдәм чараларының да күләме арттырылачак. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газет, журналлардагы игътибарга лаек язмалар белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсен гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы язмалар белән таныштыруны дәвам итәбез. Үзенең 105 ел җирлек юбилеена таба якынлашкан Ватаным Татарстан газетасының атналык калын саны барыбызга да кабыла торган җитди проблема белән ачыла. Язмадан аңлашылганча, хәзерге яшьләрнең күпчелеге эш, машина, фатир, аннан соң гына бала дигән принцип белән яши икән. Шунлыктан илдә бала табучылар саны да күзгә күренеп кими. Бу уңайдан газета хәбәрчесе нигә бала тапмыйлар дигән сорауга җавап эзләгән. Бу арада республика даруханәләрендә кабат кайбер даруларга кытлык барлыкка килгән. Әлеге проблеманың нилектән килеп чыкканлыгын һәм бу кытлыкның кайчанга кадәр дәвам итәчәклеген дә газета журналисты ачыклаган. Ватаным Татарстан газетасындагы «Эчәр суым бал түгел» 2 исемле тикшереп язылган материалда газета укучылары өчен гыйбрәтле булгандыр дип уйларга кирәк. Ни генә дисәк тә, безнең барыбызда су эчә һәм еш кына аның нинди су икәнлеген белеп бетерми. Газетадагы Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов һәм дөньяга танылган галим, техник фәннәр докторы Әхмәт Мазгаров белән тәфсилле әңгәмәләр дә йотылып укый торганнардан. Сәясәт белән кызыксынучыларга исә газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшид Фәтхрахманов Стокгольмда һәм Гаагада Коръәнне яндыручылар артында нинди вазгыять ятканлыгын бәйнә-бәйнә аңлатып биргән. Аны укып чыкканнан соң Аллаһның кудрәте бик киң, кафирне әйләрү мөмин дип әйтүдән башка сүз калмый. Торган сайын Саргаюга барган Шәһри Казан газетасы беренче битенә океан артындагы илдә машина кабинасында яшәп яткан татар кешесе турындагы язманы чыгарып биргән. 30 ел буе тырышып-тырмашып чит илдә яшәп тә телен онытмаган кешенең язмышы укучы өчен кызыклы тоелса да, миңа калса, әле кичә генә илләрен ташлап китәргә мәҗбүр булганнарның фәлсәфәсе һәм көнкүрмеше журналистның үзенә дә газета укучылар өчен дә кызыклырак булыр иде. Дөреслеккә хилафлык китермәс өчен Шәһри Казан газетасында сыйфатлы матбугат билгеләре сакланып калганын да искәртергә кирәктер. Әтнә районына барып язылган бер низак турындагы мәкалә һәм тамашачыларга Хөршидә дуэты буларак таныш булган затларның берсе Камал театры артисты Илтизар Мөхәммәтгалиев белән әңгәмә әнә шундыйлардан. Тормыш турында тирәнгәрәк төшеп язылган, уйландыра һәм рухыбызны ныгыта торган язмаларны күбрәк укысак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.
Башкалабыз халкы без тарихта излебез дип исемләнгән фестивальдә катнашалы. Фестиваль 3 этапта узачак: муниципаль, зона һәм республика этабы. Әлеге фестиваль республиканың Дәүләт архив эше комитеты тарафыннан оештырылган. Фестивальне уздыруның максаты гаилә традицияләрен саклау һәм үстерү, туганлык элемтәләрен һәм буыннар дәвамлыгын ныгыту. Муниципаль этапка гаризалар 5 февральгә кадәр кабул ителә. Катнашучылар милли гаилә ризыгын әзерләргә һәм тәкъдим итәргә, шәҗәрә презентациясе белән концерт номерын башкарырга тиеш. Фестиваль турында тулырак мәгълүмат һәм гариза бирү шартлары белән Казан мэриясе сайтында танышырга мөмкин. Авыл хуҗалыгы темасына күчәбез. Башкарылган эшләргә нәтиҗә һәм быелга планнар. Республикабыз район авылларында халык җыеннары башланды. Мамадыш районы да әлеге эшкә беренчеләрдән булып тотынды. Еллык җыенның беренчесен районның Урта Кирмән җирлегендә үткәрделәр. Анда нинди темалар беренче урынга куела? Проблемаларны ничек хәл итәләр? Сорауларга җавапны Мамадыштагы хәбәрчебез Илнур Юнусов ачыклап кайтты. Газизян Шакирҗанов районда иң беренче оешкан фермер хуҗалыгын җитәкли. Урта Кирмән авылындагы аграр коллектив бүгенге көндә терлекчелек һәм игенчелек белән шөгыльләнә. 1730 гектар җир эшкәртәләр, 160 баш атлары, 170 баш үгезләр асрыйлар. Фермер төп басымны ит җитештерүгә ясый. Киләчәктә продукциясын эшкәртү өчен цех ачарга да планнары бар. Алга таба планнар бар. Менә ничек килеп чыгар. Программалар эшләп тора, шул программаларга кереп бераз цех ачып җибәргә исәп бар. Атна сайын дигәндә ярмаркаларга чыгабыз, бер ярмаркада калдырган юк. Шунда основной саталы и былай мяскомбинатларга сдау итәбез инде. Җирлектә бүгенге көндә 5 фермер берләшмәсе оешкан. Халык җыены кысаларында уларның тагын берсе Арташ авылындагы Гатин КФХ эшчәнлеге белән таныштылар. Биредә 140 баш мөгезле эретерлек исәпләнә, шуларның 68-е савым сыерлары. Төбәктәге фермерларның бу уңышларында дәүләт тарафыннан булдырылган грантларның да ярдәме зур. Авыллардагы проблемаларны хәл итүдә үзара салым программасы әһәмиятле роль уйный. Ул гамәлдә булган чордан башлап, җирлектә барлыгы 5 миллион сумлык эш башкарылган. Шуның 840 мең сумы узган елга карый. Үзара салым программасы буенча да юлларын салып бетердек. Сабантайга чаклы безнең планы Сабантай җиренә чаклы таш юл салырга ансында эшләдек. Клубның яңгырмасында эшләп бетерә алдык. Инде бер өлешебезнең каралган yerнең урам яктырткычларын модернизацияләргә алыштырырга. Ансында да инде эшләр эшләп бетердек. Тулайым алганда ул ел уңышлы булды дип әйтергә кирәк инде. Халык җыены барышында район башлыгы Анатолий Иванов Урта Кирмән урта мәктәбе коллективы һәм җирлектәге авыллар халкы белән очрашты. Гамәлдә булган дәүләт программалары, яңа эш урыннары булдыру, демография темаларына басым ясады. Иң беренче бүген без сөйләргә тиеш эш урыннары булдыру турында, демография турында, ничек авылларны саклап калдырырга, ничек бүген производстволар ачарга, нинди бүген программалар бар. Менә инде чыгып киткән безнең бит әле тагын бер якташларыбыз бар. Аларга җиткерергә кирәк булган программа, может быть, кайтырга теләүчеләр бардыр. Шуңа күрә менә бу инде җомгаклап, менә елның ничек үткәнен, шул вакытта инде безнең төп максатыбыз менә шушы ничек яшәтергә алга таба авылларны, район үзәген менә шул турда сөйләшәкбез. Халык җыенында җирлектә узган елда башкарылган эшләргә анализ ясадылар. Эшлекле чара төбәктә яшәүче юбилейларны һәм авыл тормышында актив катнашучыларны бүләкләү белән тәмамланды. Илнур Юнусов, Фаил Шәйхетдинов, Мамадыш районыннан, Татарстан яңалыклары өчен. Башкалабыз Казанда Илһам чишмәсе дип исемләнгән 3нче төбәк-ара җыр бәйгесенең сайлап алу туры башланып китте. Бәйге Россияның һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Илһам Шакиров иҗатына хөрмәт йөзеннән үткәрелә. Бәйгенең төп максаты татар милләтенең легендар җырчысы Илһам Шакировның иҗатын таныту, аның исемен мәңгеләштерү, бөек шәхебезнең җыр сәнгатенә булган мөнәсәбәте нигезендә яшь буынны тәрбияләү, җыр иҗатына сәләте булган яшьләрне барлау, таныту һәм сәләтләрен үстерү. Татар дөньясы Татарстан белән шикләнми. Шуңа күрә быел әлеге бәйге катнашучылар санын, географиясын киңәйтеп, бөтен Россия күләмендә уздырыла. Иҗади эшләр электрон рәвештә кабул ителә. Бәйгедә катнашу бушлай, яшь чикләве 6 яшьтән алып 21 яшькә кадәр. Җиңүчеләр исемлеге 18 февральдә Сарман районында игълан ителер дип көтелә. Бүген 30 гыйнварда Федор Шаляпин исемендәге халыкара опера фестивале башлана. Быел ул күренекле якташыбызның 150 еллыгына багышлана. Ул кайчанга кадәр барачак? Бу турыда берничә минуттан соң сөйләп үтәрбез. Бездән аерылмагыз.
Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Керәшеннәрнең этник кыйммәтләре үзенчәлекле хәзинә. Үз мәдәниятләрен, йолаларын, милли киемнәрен, дини тәрбия нигезләрен саклау бүгенге көндә аларның төп ниятләре. Шул уңайдан Казанда Яков Емельянов исемендәге керәшен мәдәнияте үзәгендә әдәби чара узды. Шушы җәчкә җитсәм дә, һаман да йөрим әле, Аллага шөкер. Яңа башланган ел республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булуы белән үзенчәлекле. Әлеге әдәби бәйрәмдә мәлки керәшеннәренең музыкаль шигъри традицияләре һәм Кукмара керәшеннәре 2021 елга фольклор этнографик экспедиция материаллары тәкъдим ителде. Үзебез итеп саклап калу, бүтәннәргә иярмәү, кеше арбасына утырмау, шушы үскән туган җиреңдә тамырларыңны саклап, менә үзең итеп саклау, ул бүгенге көндә бик зур әйбер. Басмаларда керәшеннәрнең музыкаль шигъри культура үрнәкләре, йола үзенчәлекләре турында мәгълүмат бар. Китап музыка өлкәсендәге белгечләр, югары һәм урта уку йортлары укытучылары, студентлар, халык сәнгате белән кызыксынучылар өчен. Һәрбер авылда бит инде җирле диалект саклана. Аның өчен китапларда этнография бүлеге бар. Анда инде һәрбер авылларда язылып алынган традицияларны дип әйтик инде һәрберсе ничек әбиләр итеп сөйләнешенә кадәр җирле диалектны саклап язылды. Балалар рус телендә күбрәк сөйләшә, име авылга кайткач та теге әбиләренә кайткач, бәлки татар телендә сөйләшергәдер бит. Үзебезнең җирле диалектны саклап каласы килә, традицияларны саклап каласы килә. Аны инде үсеп килүче буынга тапшырсалар иде име, балалар аны күреп, үсеп, башка төрле тәрбия, иҗади балалар булып үстерәләр иде. Әлеге чарада Кайбыш районының Сәүдияр, Тәңкәләр, Кукмара районының Карындәшләр фольклор ансамбльләре үз төбәкләренең җыр биюләрен башкарды. Халкыбыз инде безнең дә бик тә кунакчыл халык, бик тә инде җырмынга оста халык. Шушы җырмынга оста булганлыктан алар инде үзебезнең ансамблебызга бик тә теләп бириләр. Мәктәптә аерым ансамбль безнең Тәңкәләр халык фольклор ансамбле. Біз чакырган вакытта бергә матур итеп бәйрәмнәрдә, фестивальләрдә катнашабыз. Безнең ансамбль Тәңкәләр исемле. Шулай ук бездә Гылбулар исемле ансамбльдә эшләп килә. Узган ел Кукмара районында яшәүче керәшен халкының милли этник фольклор үзенчәлекләрен өйрәнгән җыентык бастырыла. Ул экспедицияның җитәкчесе, сәнгать белгече Геннадий Макаров. Әле күп әйберләр музей сандыкларында ята, аларны әле чыгарасы бар. Кукмара халкы аларны күреп, әлбәттә аларны да куллана башлар дип уйлыйбыз. Шунысы ачыкланды, менә Кукмара районында гөсләчеләр булган, гөсләчеләрнең фотолары, язмалары да сакланып калган. Дистә еллар дәвамында халыкның күңел сандыгын барлап, мәдәни җәүһәрләрне халыкка таныту зур хезмәт. Авылларда милли киемнәр, җырларның сакланып калуында әлбәттә халыкның өлеше зур. Иң куанычлысы, ул байлык өлкәннәрдән яшьләргә күчә. Китапта ноталары белән урын алган җырлар бигрәк тә балалар өчен зур байлык. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Бүген 30 гыйнварда Федор Шаляпин исемендәге халыкара опера фестивале башлана. Быел ул күренекле якташыбызның 150 еллыгына багышлана. Җәлил исемендәге опера һәм балет театры сәхнәсендә фестиваль 28 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Афишада 10 спектакль һәм 2 гала-концерт. Опера программасыннан тыш фестиваль игидасы астында Шаляпинның тууына 150 ел тулуга чараларның махсус циклы да узачак. Биредә камера оркестры һәм белем бирү программалар каралган. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бу елның 1 гыйнвар ае да тамамланды. Гыйнвар ае халкыбызга шактый күренекле шәхесләрне бүләк итте. Алар арасында легендар җырчылар, композиторлар, язучылар булды. Татарстанның халык шагыйре Илдар Юзеев әдәбиятта, шигърияттә аерым бер урын алып тора. Аның быел тууына 90 ел тулды. Аның тормышы һәм иҗаты белән Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра.
Татарстанның халық шағиры Илдар Гафур улы Юзеев 1933 елның 3 январында Башқұртстанның Яңауыл районы Ямады ауылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Әнисе Шәкүрә шигырьләр яза торган була. Иҗади осталык Илдарга әнисеннән күчә. 1950 елда урта мәктәпне тәмамлаганнан соң талантлы егет юлын Казанга тота. Казан дәүләт педагогия институтының татар филологиясе бүлегендә белем ала. Хезмәт юлын ул журналистика өлкәсеннән башлый. 1954-67 елларда пионер, хәзерге Ялкын Республика балалар журналының җаваплы сәркәтибе Шаян журналы редакциясендә әдәби хезмәткәр булып эшли. 1973 елда Мәскәүдә Максим Горький исемендәге әдәбият институты каршындагы югары әдәби курсларны тәмамлап кайткач, Казан утлары журналының поэзия бүлеген җитәкли. 1977-87 елларда ТССР язучылар берлегендә яшь авторлар белән эшләү буенча идарә рәисенең урынбасары вазифасын башкара. 1958 елдан ул СССР язучылар берлеге, 1985 елдан РСФСР язучылар берлегенең идарә, 1996 елдан Татар пен үзәге әгъзасы. Әдәбият һәм театр сәнгате өлкәсендәге хезмәтләре өчен Илдар Юзеевка 1979 елда Татарстанның, 1983 елда Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исемнәр бирелә. 1986 елда ул почет билгесе ордены белән бүләкләнә. 1993 елда Татарстан Республикасының халык шагыйре исеменә лаек була. Беренче шигырьләрен, сәхнә әсәрләрен Илдар Юзеев мәктәптә укыганда ук яза башлый. Уфада әдәби Башкортстан хәзерге Агыйдел журналы Кызыл таң газетасында бастыра. Һәр төрле явызлыкка, ялганга каршы нәфрәт хисләрен белдерә. Әдипнең 1990-2000 еллар башы шигырьләрендә алгы планга татар халкының язмышы турында уйланулар чыга. Мин нигә гафил булдым? Хакыйкатьне тулы ача алмыйча. Сагышлы мирас әсәрләрендә халкыбызның бөтен дөнья буйлап таралганлыгы, шулай да рухи байлыгын саклап кала алуы искәртелә. Кыр үрдәген аттым ышкан чакта. Жаным әрни күн төн ник аттым. Хәзер үзем яралы кырсыман, кайтыр юлларымны югалттым. Туган якларыңа кайт дип, киек кышлар тизлеп киткәндем. Кайта дип излеп киткәндем дә, көтә түземе биткәндем. Яралы кыш бәлки кайтып җитәр. Мин язмыштан инде ышкынмам. Танырсыңмы, юкмы? Мин булырмын, кыш тавышы белән кычкырган. Илдар Юзеев 1968 елда Миләүшә шигырьләр җыентыгы өчен шагыйрьләрдән беренче буларак Татарстан комсомолының Муса Җәлил исемендәге 1980 елда Таш диварлар авазы һәм Үзелмәсме кыллар поэмалары өчен ТССРның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләкләренә лаек дип табыла. Илдар Юзеевның тирән моңга ия дистәләрчә лирик шигыре көйгә салынган. Ул үзе дә оста гармунчы иде. Кайтам инде Мирсәет Яруллин кие. Кыр казлары артыннан, туган ягым кайыннары, Мәзгуд Имашев киләре. Хуш инде Фирзәр Муртазин кие. Мәтрүшкәләр, минем абыем, әтимнең әнисе Алмаз Гыйләҗев кие. Сине уйлап янам, Сафьян Ибраһимов кие. Җырлары халкыбызның мәхәббәтен яулады. Шагыйрьнең балаларга багышланган Аю сатам кем ала? Бәби ай кебек җыентыклары нәни укучыларның күңелләренә хуш килде. Илдар Юзеев танылган драматургта, аның сәхнә әсәрләренә романтик, оптимистик рух хас. Иң күп куелган пьесасы Сандугачлар килгән безгә исемле Моңсу комедиясе. Ул 1974 елдан бирле Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Казан дәүләт яшьләр театры, Башкорт дәүләт академия театры репертуарларында урын алып килә. Әдипнең иҗатын танылган язучы Хәсән Туфан Илдар Юзеев без яшәгән көннәрнең көен, аһаңын тапкан шагыйрь дип югары бәяләде.
Замадашлары аны татарның бийик романтигі, мұң ішінде асыл таш деп атап йөртті. Шагыйрь 2004 елның 21 декабрендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. 2008 елда язучының туган ягы Башкортстанның Яңавыл районы Ямады авылында музейы ачыла. 2011 елдан Татарстанның Кукмара районы Зур Кукмара авылының бер урамы аның исемен йөртә. 2005 елда Татарстан язучылар берлеге һәм Мәйдан журналы тарафыннан Илдар Юзеев исемендәге әдәби-иҗтимагый премия оештырылды. Күптән түгел Россияның һәм Татарстанның халык артисты профессор Фуат Мансуровка Казандагы ул яшәгән йорт фасадында истәлек тактасы ачтылар. Быел артистка 95 яшь тулган булыр иде. Шул уңайдан бүген хәерле көн Татарстан тапшыруына кунакка композитор Татарстанның халык артисты Резида Ахиярованың килүе көтелә. Ул Фуат Мансуров турында үз истәлекләре белән уртаклашыр. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Мин Шулпан Әмири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.